Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Сұраулар бик көбейе, сұраулар бик ауырые. Шуңа карамастан инде без барлык сұрауларга җавап бердек. Ознакайлылар җиңү диктантына кушылды. Гуманный педагогика – это основа, через которую могут ценности дальше быть транслированы. Values-based education нәрсә ул? Әлмәт укучылары уку принципларын яңартты. Мастером подготовлен фрагмент карты, которая будет сшиваться в общую карту Республики Татарстан. Татарстанның географик картасы шигеле. Әлмәттә җиңү диктантын яздылар. Теләге булган һәркем бөек ватан сугышы тарихын яхшы белүләрен тикшерә алды. Желаю всем успеха. Даю старт начала акции «Диктант Победы». Диктант шәһәрнең берничә мәйданчыгында онлайн һәм офлайн форматта 3-нче һәм 12-нче мәктәпләрдә һәм Әлмәт нефть институтында узды. 2023 елда диктантны 5 телдә язырга мөмкин иде. Рус, инглиз, кытай, немец, француз һәм испан телләрендә. Также обращаем ваше внимание на то, что ответы, записанные в задании диктанта, не принимаются. Әлмәт нефть институты мәйданчыгында 150-дән артык кеше теркәлгән. Алар югары уку йорты студентлары һәм укытучылары гына түгел, ә мәктәп укучылары, ветераннар советы вәкилләре, шулай ук Татнефть компаниясе хезмәткәрләре дә. Это мероприятие необходимо для того, чтобы наши дети знали нашу историю, чтобы они помнили какой-то великий день, 9 мая, чтобы они изучали эту историю, чтобы они обращали внимание вообще на историю Великой Отечественной войны. И каждый гражданин нашей страны должен знать, что было в этот период, какие страшные вещи происходили в Советском Союзе и насколько наш народ был силен, был сплочен, чтобы победить в такой великой и страшной войне. Ознакайдада халыкара тарихи җиңү диктанты узды. Әлеге акция 2019 елдан бирле үткәрелә. Татарстанда диктант язу өчен 216 мәйданчык оештырылган. Ознакайда бу чара шәһәрнең 5-6 мәктәпләре һәм гимназия базасында үтте. Диктант тест форматында узды. Анда катнашучылар Бөек Ватан сугышы тарихы белән бәйләнгән 25 биремне үтәделәр. Әлеге акциядә укытучылар, җитәкчеләр, иҗтимагый оешма вәкилләре белән район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Сұраулар бик көбейе, сұраулар бик ауырые. Шуңа карамастан инде без барлык сұрауларга җавап бердек. Алла берсә, көтәбез яхшы нәтиҗә. Бийик җиңүгә карата багышланган диктант бу һәммәбезгә дә кирәк әйбер, белергә тиешбез. Мөмкин булганча тырыштык һәм яхшы җаваплар көтәбез. Данная акция считается международной. Она проходит не только в нашей стране, в нашей республике. Бу халыкара акция ул республикада гына түгел, бөтен ил буенча уза. Быел 5-нче тапкыр үткәрелә. Әлеге акция бик вакытлы һәм әһәмиятле, чөнки без Бөек Ватан сугышы турында истәлекләрне онытырга тиеш түгел. Безнең максат акцияга елдан-ел күбрәк катнашучыларны җәлеп итү. С каждым годом все большее количество участников. Җиңү диктантында онлайн катнашу мөмкинлеге дә тудырылды. Аның нәтиҗәләре белән һәр кеше шәхси кабинетында таныша алачак. Иң яхшы 25 балга язучылар җиңү диктанты финалисты дипломы алачак. Диктантны рус теленнән тыш инглиз, испан, француз һәм кытай телләрендә дә язарга мөмкин иде. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Әлмәт районында чәчү кампаниясе дәвам итә. Быелгы һава торышы кояшлы көннәрен кызганмый. Бу үз чиратында хуҗалыкларга эшне кызу тотарга ярдәм итә. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча, бүген уҗым мәйданнарына ашлама кертү төгәлләнгән. Күп еллык үлән мәйданнарын ашлау, тырмалау әле дәвам итә. Бүген хуҗалыклар сылы һәм арпа чәчү белән мәшгуль. 8,5 гектар мәйданда арпа, 700 гектарда сылы, 3000 гектар артык мәйданда бодай чәчелгән. Тулайым алганда планның 44% үтәлгән дигән сүз. Район мәйданнарында быел барлыгы 29 мең чамасы гектар мәйданда язгы культуралар чәчү планлаштырылган. Аның кебекләр хакында таяк төртсә агач үстерә диләр. Һәр авылда үз эшенең остасы булып, башкаларга киңәшләрен кызганмый бакча үстерүче хәвәскәрләр була. Шундыйларның берсе белән безнең иҗат төркеме Чуаш сәрәнендә танышып кайтты. Нина Павловна Кулакова тумышы белән Пермь краеннан. Чуаш сәрәне авылына 13 ел элек килеп урнаша. Безнең якларның табигатен дә, халкын да үз итә. Мне кажется, они ничем не отличаются от нашего Пермского края, может быть.
Вот. Просто там может быть водной глади больше. А так, люди чудесные. Я со всеми общаюсь. Может быть, общаюсь со всеми, и со мной общается. Может, сама такая. Нина Павловна чыннан да оралашырга бик ярата. Тирә күршеләре, авылдашлары белән дустату булып яши. Кем генә килсә дә, аңа кунаклар еш килә. Бакчасын күрсәтеп, белгәнен өйрәтеп, кирәкле үсентесен биреп җибәрә. Авыл урамнарын бизәүче чәчәкләрнең дә күбе менә шушы һәвәскәр бакчачы үстерешә ди авыл җитәкчелеге. Бу эшкә мәхәббәте бала чагыннан ук килә. Мы жили на полуострове, большая, и эта река маленькая в нее впадала, и у нас такой полуостров был. Хотя от речки всегда было холодно, папа пытался развить сад. Он что только не сажал, но от реки шел холод, и просто вот все померзало. Мне этих деревьев, растений, кустарников было жалко, но с удовольствием рос крыжовник, ирга, малина, черная смородина. А из лесу я еще, какой цветок мне понравится, какое растение, я выкапывала там руками, палкой, я тащила и прятала укромно в огороде. Беридә йорт сатып алгач та Нина Павловна элекке хуҗалардан калган бакчаны тулысынча чистартып чыга. Үзе белә ул яңа сортлы җимеш куакларын алып килгән була. Гомуми мәйданы 29 сотый булган бакчаның 6 сотыенда унлап төрле карлыган, 6 сорт чие, крыжовник, 4 сорт алма, 6 сорт груша, 5 төрле сорт кура җиләге берлегән үсә. Бакча җиләгенең сортларын санап бетерешле түгел. Мыекчасыз җиләкләрдә сезон дәвамында җиләк бирә торганнары да бар. Ну это же очень приятно. Я вот каждую грядку обрамляю вот такими вот полосками из цветов. Сейчас вот здесь вот будет мышиный гиацинт, мускарий называют его. Здесь тюльпаны, выходит дельфиниум, потом будут тут расти и колокольчик скоро зацветет, и бархатцы, и астры, и газания, петуни разных цветов. Так что очень красиво. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мәктәптән башлап балаларда кызгану хисен үстерү турында кайгырту мөһим. Мондый үсешнең нәтиҗәсе этик интеллект ул VBE нигезләүчесе Нил Хокс фикеренчә безнең дөньяның тотрыклыгы өчен иң мөһим элемент булып тора. Әлмәт шәһәренең 1-нче лицей-интернатында ул темага семинар булып узды. Кунаклар географиясе дә киң. Казан, Бөгелмә, Түбән Кама, Уфа һәм башка шәһәрләрдән педагоглар һәм устазлар фикер алышып, тәҗрибә уртаклаштылар. Нәтиҗәләрне күзаллап, үзләренә дә яңалыклар ачтылар. Гуманная педагогика – это основа, через которую могут ценности дальше быть транслированы. 2023 елдан Әлмәт шәһәренең 1-нче лицей-интернат муниципаль автоном гомуми белем бирү учреждениесе Values Based Education кыйммәтләргә нигезләнгән уку принцибын кертте. Лицей көчле рухлы камиллеккә омтылучы һәм үз-үзен тормышка ашыручы ир-атларны тәрбияләү өчен барлык шартларны булдырган. В данной статистике материальные блага превышают, чем воспитательные или духовные ценности. Но одной из отличительных черт нашего общества, наверное, это традиции, это воспитание, это культура. Лицей хезмәттәшләре кыйммәтләр трансляциясе укуда кулланыла торган ысуллар турында җентекләп сөйләделәр. Семинар барышында ирешкән нәтиҗәләрне күрсәттеләр. Это очень интересный опыт, во-первых, преемственности, во-вторых, это очень интересно с точки зрения разных взглядов, так как у вас тут реализовывается гендерное воспитание еще, интересно, как у мальчиков это происходит. Попробовать внедрить с этого учебного года данный подход у нас, в нашем лицее, перенять опыт, посмотреть, как это работает, как это получится внедрить у нас, с чего, как говорится, начать. И самая главная цель – это, конечно же, обмен опытом. Татарстанда Татарстан Республикасының шигелгән картасы акциясе дәвам итә. Әлеге проект кысаларында Татарстан Республикасының 45 муниципаль берәмлегеннән булган кулысталары, һөнәри рәсемчеләре Татарстан картасының муниципаль берәмлекләр территорияләре фрагментларын ясыйлар. Соңыннан алар бергә җыелачак һәм бер бөтен географик карта итеп тегеләчәк. Айгөл Шәрәфиева Бөгелмә картасын ничек шигүләрен белә. Ул кул эшләре остасы Анна Лифантьева да кунакта булып кайтты. Крестикле шигу ярдәмендә Тукмада Бөгелмә районы сүрәтләре барлыкка килә. Анна Лифантьева көн сайын шигу өстендә эшли. Бу эш күп вакыт таләп итә, ләкин аннан аерылу мөмкин түгел ди уста. Вот это вторая неделя. Это долго. За день можно сделать один фрагмент. Вот их один. Вот этот большой фрагмент 2 дня. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 дорожки, 9.
Но если не пить, не есть, ничего не делать, за 10 дней можно сделать. Бу шигу Татарстан Республикасының зур пазл картасының бір үліші болашақ. Территорияларының шекләрін туқымаға барлық 45 районда көшірі. Туған яқның матурлығын осызықлау үшін бүгілмәлілер уникаль орнамент ойлап тапқандар. Дизайн бойынша түрлі түстегі жіплерден ясалған суретлер Бүгілмә районының һәр пішмағының өзіншәліклері турында сөйлейшек. На карте Бугульминского муниципального района отражены основные орнаменты народов, которые проживают в нашем районе. И расположены они по географическому направлению. Чувашский орнамент, он по географическому расположению Наратлинского сельского поселения. То есть присутствует мордовский орнамент, присутствует курчанский орнамент, татарский, который по направлению это Карабашская и Кудашевская сторона. Район тарихыда шитте калмаячак. Һәм шигелгән туқмада район гербы һәм Спасск авылындагы Вознесение ширкәве барлыкка киләчәк. Бу бөек галим Петр Рычков истәлегенә багышлана. На сегодняшний день вот практически уже мастером подготовлен фрагмент карты, которая будет сшиваться в общую карту Республики Татарстан размером 2 на 3 метра. Еще планируется создание карты размером уже большим, которая будет стационарно установлена. Она будет размером 5 на 3 метра и последует еще вышивка и такого фрагмента, более увеличенного, в увеличенном масштабе, в той же технике. Карта шигелгәннән соң останың иҗаты дәвам итәчәк. Ул төрле иҗат эшләрен ярата. Татарстан Республикасының шигелгән картасы акциясының партнерлары булып, Татнефть мирас тарихи һәм мәдәни мирасны саклауга ярдәм итү үзәге, Мәрҗани исемендәге Тарих институты, Татарстан Республикасы Милли музее һәм башкалар тора. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 майда яз һәм хезмәт бәйрәмендә Әлмәттә масштаблы чаралар программасы планлаштырылган. Алар белән сезне Алия Бәйрәмалова таныштырачак. Яз һәм хезмәт бәйрәме хөрмәтенә әзерләнгән программа сәгать 8-дән шәһәр паркында тынлы оркестр чыгышы белән башлана. Социалистик хезмәт геройлары бюстларына чәчәкләр салыначак. Ә сәхнәдә 1 май яз һәм хезмәт бәйрәменә багышланган митинг узачак. Шунда ук шәһәрчекләр буенча турнир ачылачак. Гражданнарны Әлмәт районы иҗтимагый советы әгъзалары кабул итү оештырылачак. Сәхнәдә көн дәвамында концерт программасы белән сәнгать үзешчәнлеге коллективлары чыгыш ясаячак. Анда Әлмәт милли мәдәни үзәге джаз, тынлы һәм эстрада музыкаль универсаль оркестрын, Татарстан Республикасының атказанган артисты Динар Батретдинов җитәкчелегендәге Сайдар ансамблен, популяр артистларның һәм башкаларның чыгышын ишетергә мөмкин булачак. Аңа параллель рәвештә балалар өчен уен программасы, күңелле экспериментлар, конкурслар, призлар, сабын кубоклары шоуы, театральләштерелгән тамаша оештырылачак. 13 сәгатькә кадәр 40 кухнясы һәм бәйрәм ярминкәсе эшләячәк. Ленин мәйданында 8 сәгать 45 минуттан 12-гә кадәр халыкара хезмәтчәннәр бердәмлеге көненә багышланган 63-нче җиңел атлетика эстафетасы узачак. Ул 500 кешене җыярга планлаштыра. Быел эстафета милли мәдәниятләр һәм традициялар елы, шулай ук Әлмәтнең 70 еллыгы эгидасы астында узачак. Эстафета Ленин Җәлил урамнары киселешеннән 9 сәгатьтә башлана һәм 14 сәгатькә кадәр дәвам итәчәк. Финиш Ленин Маяковский урамнарына киселешендә узачак. Бу вакытта Ленин урамына Гагарин, Радищев, Пушкин, Чехов, Островки урамнарынан транспорт хәрәкәте туктатырга планлаштыралар. Шарадан видеоязмалар һәм мәгълүматларны беренчеләрдән булып күрәсегез килсә, безнең ВКонтакте төркеменә һәм Телеграм каналына язылыгыз. Алия Бәйрәмалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрәмалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.